Сейдеш мәдәниет үзәгендә Крешин холык җырларын башкаручы яшьләр арасында Туым җындызы 12 фестивале бәйгесенең гала концерты узды. Теманы Искәндәр Гыймалдинов дәвам итә. Крешин музыкаль иҗатын саклау һәм популярлаштыру, халык җырларын башкаручы үзенчәлекле ансамбльләр һәм солистлар ачыклау бәйгенең төп максаты булып тора. Башка еллардан аермалы буларак, быел катнашучылар арасында Крешин татарларыннан башка вәкилләр дә бар иде. Ә бәйгенең географиясе шактый киң. Туым җындызы төбәк-ара чара булып торганлыктан катнашучылар Татарстанның Казан, Чаллы, Түбән-Кама шәһәрләреннән, Зәй, Мамадыш, Кайбыш, Чиста районнарыннан, Башкортстанның Бакалы районыннан, Чиләбе өлкәсе, Удмуртиядан килгән. Бу элек безнең гала концертларыбыз әзрәк әлбәттә теге түбәнрәк уровеньда үтсә, быел инде Аллага шөкер, менә шушылай итеп зур сәхнәләрдән 200-дән артык бала җыелып, бөтен республикадан һәм башка төбәкләрдән дә җыелып, менә шушылай итеп гала концертлар оештырабыз. Бу балаларның бик зур теләген уята торган фестиваль. 2011 елда фестиваль беренче тапкыр сайлап алу туры үткәрә. Туым җындызында катнашу өчен һәркем өлкәгә Крешин җыр биюләрен башкарырга тиеш була. Кемдер кичкенәдән Крешин иҗаты белән таныш булып, Крешин җырларын өйрәнеп үскән. Туым җындызы фестивале менә инде быел 12нче мәртәбә үткәрелә. Фестиваль оешкан вакыттан бирле үк Крешиннәрнең Бәрмәнчек дәүләт фольклор ансамбле ул инде оештыручылар рәтендә иде. Без инде иң беренче булып үзебезгә кадрлар эзлибез, чөнки менә шушы матур этнический фестивалебез ул безгә Крешиннәрнең матур мәдәниятен ачып сала торган фестиваль. Гала концертның узагында Бәрмәнчек Крешин фольклор ансамбле дә чыгыш ясады. Әлеге фольклор ансамбле бик күпләрнең йөрәгенә юл табып, таналарга өлгерде инде. Фестивальдә катнашучылар арасында Бәрмәнчектә эшләргә теләүчеләр дә шактый икән. Егет-кызлар күңелләрендә йөрткән хыялларын яшермиләр дә. Ә Туым җындызы фестивале исә яшь катнашучыларга нәкъ шушы мөмкинлекләрдән тудыра да инде. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.